киткәндә, башта минем шундый теләк бар, бу трилогияны, Туфан абыйның трилогиясын тулысынча яңадан куеп карарга. Миләүшәнең туган көне, дуслар җыелган җирдә, хушыгыз. Шуннан соң мин уйладым, яңадан хушыгызга кайту ничектер. Мин аны 90-нчы елларда куйган идем. Шуңа күрә мин яңадан күзаллап карадым да, мин аны яңадан куя алмам дип. Шундый фикергә килдем. Аннары барыбер ул уй калды минем, тулысынча трилогияны күрә. Мин башта студентларга мөрәҗәгать иттем. Әйтәм, әйдәгез әле Миләүшәнең туган көнен куеп карыйк. Без аны куйдык. Икенчесе бит инде дуслар җыелган җирдә. Аннары уйладык та артистлар белән бергә ничегрәк менә шул дуслар җыелган җирдә икенче өлешендә өчесен дә берләштерергә дип. Һәм без кертеп карадык, менә кичкенә генә һәрбер образның, һәрбер персонажның кичкенә генә монологлар. Шуңа күрә менә без менә шулайрак эшләп карадык. Шуңа күрә дуслар җыелган җирдә барыбер беренче өлешеннән дә, өченче өлешеннән дә ниндидер сүзләр, фикерләр кирде. Шулай итеп, менә ул минем беренче уем, трилогияны тулысынча куярга, менә шул дуслар җыелган җирдә, минемчә ул фикер, ул минем хыял дип әйтер идем, ул минемчә кирде дип уйлыйм. Һәр хәлдә без аны шулайрак оештырып карадык. Минем фикеремчә, менә бу өч әсәр, трилогиясе, минем өчен иң көчле әсәрләр дип әйтер идем. Әлбәттә, төгәл Бермештән Әлмәндәр, ул безнең театр өчен, безнең тамашачы өчен. Галиәскәр Камал театрының тарихында һәм гомумән татар драматургиясендә безнең тамашачыларда ул әлбәттә аерым урын алып тора, анысы бәхәссез. Әмма минемчә аның менә уйлары, фикерләре, турыдан-туры әйтә торган фикерләре нәкъ менә шул өч әсәргә кертелгән. Аның борчылулары киләчәккә һәм узган заманга. Менә шуңа күрә мин ул дуслар җыелган җирдә әсәренә бик күптән гашыйк. Күрәсең, Туфан абыйның менә шушы әсәрләренә туры килер өчен, андагы фикерләргә, уйларга, аны сәхнәгә менгезер өчен, кайдыр үзеңне дә, видимо, Туфан абыйның дәрәҗәсенә менәргә базна булса да, һәм шулай ук әйтәсең, тагын бер кат әйтәсең, Туфан абый җитми. Туфан абый җитми һәм менә минемчә менә бу спектакльбез ул гади гына спектакль түгел, кайдыр Туфан абыйны сагынып, Туфан абый турында уйлап, аны юксынып куелган дип әйтер идем.